Xeyirli kün, hürmetli milletteşlerimiz. Işıraşı uğruna Qozan degen topşuruğumuzni başlayız. Sizning bilen Gülnar Şeyhi. Bugün bizde qonaqda Irak'tan, Kanada'nın Montreal şəhərindən kelgan milletteşimiz. Ol bizning Bütün Dünya Tatar Kongresining Milliy Shura a'zasi, ondagi Tatar uyushmasi yetakchisi, Ko'bik provinsiyasining Milliy merosni saqlaw jamg'iyatining a'zasi Zila Damir qizi Mirg'aliyeva. Xayrli kun Zila xonim. Xayrli kun. Isen sağ kelib jetdingizmi? Allohga shukr, isen sağ. Zila, biz sening bilan uchrashgan edik naq 1 yil ilk. Qozonda kongressda. Mana Xudoy qo'shqach, Allohga shukr, tag'in uchrashishga nasib bo'ldi. Ham bu uchrashuvlarimiz davomli bo'lsin degan tilakda qolaman. Mana shu 1 yil ichida biz albatta Bütün Dünya Tatar Kongresi saytida sizning tarafdan boshqarilgan ishlarni yoqtirta keldik. Endi uyushma yetakchisi o'zi kelgan ekan, albatta sizning ovozdan da, sizning ovozdan da eshitib kelganlarni, edagiz mana shu yil davomida boshqarilgan ishlarni bog'laylik. Albatta bu yil bizning shoralarga yıl bik mullu bo'ldi deb ayttirga da bo'la. Chunki meni oktyabr oyidan boshlab Tatar diktantada qatnashdik. Alloh bersa kelasi yilda tag'in yozirmiz. Tatar diktant bo'yicha endi hozir oy sayin praktika o'tkazamiz. Meni tilagan kishi bizga qatnashib keladilar. Tatarcha diktant yozamiz. Bu yil birinchi topqir boshqa diktantni da yozdik hali biz may oyida. Albatta Tatar ham boshqa tili bilan ayirmasi bor. Albatta bor. Biz anglaganik bik jengil bo'ladi deb, no olay kelib chiqmadi. Biz harflarni tatarcha eshitamiz, ularning boshqa tillar bilan yozirga kerak ekan. Harflarda ayirmalik bor endi. Ayirmaligi bor. Shunga ko'ra bizga bir qiziq bo'ldi endi qatnashishga shu shorada da boshqa diktantda. Alloh bersa tag'in praktika netib qatnashishga jinasi. Alloh bersa. Mana oktyabr oyidan boshlab былтыр endi yil sayin xalqaro выставкада qatnashamiz, ko'rgazmada qatnashamiz. Tatar ham boshqa madaniyatin jırlar, biyular osha ham mana ko'rgazmada endi Tatarstan turunda, Qozon turunda turli bukletlar bilan ko'rsatib, söylab endi kishilarga tanitamiz Qozonni ham Tatarstanni. Bu yil bizning may oyida shunday aktiv ish bo'ldi. Shorada qatnashdik. Bir oy ichida 4 mayda bizni Ottavadagi Turklar uyushmasi ularning yoz festivalida qatnashishga chaqirganlari. Ottavadagi Tatar boshqirt uyushmasi, Ruslan Suleyman, uning oilasi, uning do'stlari shunday bizni keligiz aydagiz endi tatarlarni, boshqirtlarni madaniyatini ko'rsatik, bizga qo'shiling'iz deb bizdan so'raganlari. Mana biz bordik. Zo'r gruppa bilan bo'lib bordik, 7 mashinada. Hayron ko'p kishi keldi. Ular o'zlari obtirab qoldilar. O'zimiz bilan pishirib shak olib bordik ularning istalarini. Ondan so'ng bir konsert programmasida olib bordik o'zimiz bilan tatarcha. Bu bolalar turkumimi? Bolalar turkumida, ulular turkumida. Bolalar bizning tatarcha jırladılar. Ulular endi jırlab, tatarcha boshqarcha jırlab ham ikki biyu olib bordik. Ular endi bik qiziqsindilar, tag'in keligiz deb bizdan so'radilar. Ondan so'ng albatta 9-may bayramida qatnashdik, Besmertniy polkda. Onda da jırladılar, konsertda da qatnashdik. Mana 19-may kunida biz Montrealning shahar ko'lam bayramida, bolalar bayramida qatnashdik. Shunda endi men organizatorlarning orasida bo'lib bizning eng balakay bolalar turkumi qatnashdi. 2 yosh yarimdan boshlab 8 yoshga qadar mana 5 bola biz onda qatnashdi. Ular tatarcha chiqish yasadılar. Tatarcha 2 jırladılar. Onda tatar biyular bilan jırni endi soprovождать etdilar. Balakash Arsala ul opasidan qolishmay, opasina 5 yosh. Balakash ona qarab minda boram deb Pipani jırladılar, Kariya Zakariyani jırladılar. Shunday yaratib, shunday talantli, salatli bolalar ekan bizda. Mana ular bilan bik qiziq. Ishisi kelib turaydi. Ishisi kelib turaydi albatta. Mana Sabanto'yimizda o'tib ketdi 12 iyun kuni. Shunday bu yil
Кеше тагын күбрәк тә килде. Әлбәттә, җирле Канада кешеләре дә килде. Төрле диаспора кешеләре дә булды. Әлбәттә, татар мәдәниятен безнең нинди максат? Менә татар мәдәниятен, татар телен, безнең җырларны, биюләребезне, гореф-гадәтләребезне татар кешеләре генә түгел, һәм менә бит без Башка милләтләр аларны танысыннар дип. Менә алар белсеннәр кем ул татар кешесе дип. Алар кызыксыналар, бездән сорыйлар, менә нинди ул бәйрәм Сабантуй, нишләп сез аны менә монда Канадада оештырасыз дип. Нәрсә бирә ул сезнең балаларга? Менә сез нинди молодецлар дип безгә афәрин дип әйтеп китәләр. Менә француз, инглиз һәм төрле милләт кешеләре, Сабантуйга кешеләре килгән. Әлбәттә, безнең генераль консулы Сабантуйга килде, инде 2нче ел киләләр инде алар консульствоның делегатлары. Аннан соң алар чыгыш ясыйлар. Быел генеральный консул татар сүзләре белән битерде үзенең чыгышын. Безгә ун шундый инде муай булып, әлбәттә. Йөрәккә шуңа күрә кызыксыналар кешеләр татар теле һәм татар мәдәнияте белән. Зилә, менә син үзең ничә ел яшисең хәзер Канадада? 18 ел була. Балаларың менә шушы оешмага йөриләрме, киләләрме, катнашалармы? 2 кызың бар бит инде синең. 2 кызым бар. Олысына 15 яшьтыла, күз бәләкәйсенә 8 яшь. 2 кызым да минем белән йөриләр. Менә минем белән дип үзем кызыксынам татар мәдәнияте белән, менә татар мәдәниятен күрсәтергә, танытырга һәм аларга да менә шуны сеңдерергә. Алар икесе дә җырларга яраталар. Олысы профессиональ рәвештә инде хәзер дәресләр алып йөри, вокал буенча. Бик матур итеп алар дуэтта җырлыйлар. Аның дусы белән, Эрика белән татарча җырлыйлар, башкортча җырлыйлар. Сабантуйда татарча, башкортча, французча җырлар башкардылар. Бәләкәйсе инде апасыннан калышмыйча мин дә җырлыйм дип, менә бу елы ул бер үзе бәләкәчләр белән инде бәйрәмдә Оттавадан башлап, аннан соң балалар бәйрәмендә һәм Сабантуйда битереп 3 тапкыр инде үзе чыгыш ясады. Татар телен яратып, татар җырларын яратып, һәм аларның бит костюмнары да без милли кайбер костюмнарын үзебез тиктердек Монреальдә, кайбер костюмнарын менә Конгресс, рәхмәт сезгә ярдәм итегез. Аннан соң мәдәният культурага министрлыгына бик зур рәхмәт, алар безгә былтыр бик ярдәм иттеләр костюмнар белән дә. Менә шуңа күрә матур милли бизәкле костюмнарны күреп, балалар аны да, миндә менә малайлар әйтәләр, түбәтәй миңа кирәк, миңа монда каеш кирәк. Шуңа күрә алалар кызыксынып, тагын да мотивация күтәрелә аларга катнашырга. Һәм яңа сүзләрне өйрәнәләр бит. Менә минем бәләкәч кызым Камилә, мәсәлән, җырларны өйрәгәндә машинада өйрәнеп бардык беренчедән, аннан соң инде өйдә биюләр белән ничек син хәрәкәтләндерәсең икән, менә шуны анарысын ниттек инде, эшләдек. Беренчедән машинада барганда инде сүзләрне өйрәнеп бардык. Ул миңа сорый, әниә, менә бу сүз нәрсә дип аңлата. Менә французча ул шулай була. Менә бу сүз менә шулай була. Шулай инде бала үзе чагыштырып аның башында кала. Нинди сүз нәрсә китерә дип. Аннан соң ул үзе куллана башлый. Менә рәхәт дигән сүзне ни с того ни с сего үзе әйтеп китә. Менә менә бу нәрсә дип тагын сүзләр сорый, тагын аның словарный запасы күтәрелә, боета әйбәттә. Олы кызның исеме ничек? Әдилә. Әдилә, икенчесе Камилә. Зилә, менә бу җәмгыять эше, иҗтимагый эш, ул инде күп вакытны ала. Гаиләгә дә вакыт бәлки аз каладыр. Менә ирегез каршы түгелме? Аллага шөкер, ирем каршы түгел. Ул үзе миңа ярдәм итә, кызларыма миңа ярдәм итә күп иттереп, һәм мин бер үзем түгел бит. Рәхмәт кызларга, менә минем бик зур, бик дуслы командам. Анда Светлана Дагаткина да безнең Сабантуйлар алып баручы, анда безнең Алсу Ульмашева, профессиональ хореограф, безгә
Bütün татар биюләрен ул безгә инде укыта. Зур рәхмәт Гөлнарага, Гөлнар Шайдуллина, ул инде безнең бөтен татар теле буенча преподаваниены өйрәтү буенча ул инде безнең методикалары буенча ул аны эшли алып бара. Аннан соң калган кызлар бик тә актив инде, алар белән Ландышка бик зур рәхмәт, кызларын алып килә, үзе дә катнаша. Аида безнең шундый Сабан туйда иртән башлап кичкә кадәр буфет белән ул һәр күргәзмәдә ул безнең белән катнаша. Милли ризыклар белән инде. Милли ризыклар белән әлбәттә. Шул бик актив, бик дуслы команда белән инде бөтен эшне алып барырга ул җайлы да һәм дә коллектив команда көчле булганда эшләргә җиңелрәк. Җиңелдә. Аның да тагын да эшләсе килеш. Зилә, син бит инде үзен Оренбург өлкәсенең Пономаревка районы Дүсмәт авылы кызы. Дүсмәт авылы кызы. Менә Дүсмәткә кайтасыңмы? Алла берсә кайтасы килеп торамы? Әйе, килә. Менә ул бит мин бит анда туган кыз. Казанда торганда һәр ел сайын җәйгә кайта торган инде Дүсмәткә. Хәзер инде минем анда апам белән бабам гына калдылар. Әниемне анда җирләдек, әбием дә анда инде зиратта. Ләкин менә чит илдә торып, Дүсмәткә җан тартыла, анда барып, менә һаваны сулап, далларны күреп, суларын эчеп, менә тагын бер энергетика белән теге заряжаться итеп китәсең тагын бер елга, аннан соң тагын кайтасың. Аннан соң менә һәрбер күрше сине белә, син аларны да беләсең. Хәлләр ничек, Зилә, эшегез буламы? Аллага шөкер дип, менә без сезнең өчен бик горурланабыз, без сезне бик яратабыз, сезне карыйбыз, тыңлыйбыз дип. Менә ул да безнең өчен бер стимул, әйе. Аннан соң Светлана Дагаткина, ул безнең күрше авылыннан, Наурызовадан. Наурыздан ул. Әйе, ул Наурыздан. Менә бик кызык килеп чыкты ул. Күрше авылдан ике кыз Канадада беренче тапкыр очраштык та. Ул, наверное, җан аны нитәдер. Туя, шуңа күрә без менә беребезне аңлыйбыз. Туганнар шикелле йөрибез. Зилә, эшләгән эшләрегез шактый. Ул инде теге күргәндә менә үзең эшләп караганда гына тоясың ул эшнең нинди авыр, җаваплы һәм кирәкле икәнен. Менә шушы эшегез дәвамлы булсын. Уңышлар сезгә. Рәхмәт. Алла бирсә, исән-сау әле Дүсмәткә кайтып, андагы авылдашлар белән очрашып, кире Казанга килеп, аннан соң Канадага киткәндә, анда баргач та шу эшләрнең менә рәхәтен, тәмен тоеп яшәргә, эшләргә ясың. Уңышлар сиңа. Рәхмәт, якын. Алла бирсә, Ходай насыйп етсен, киләсе елга нәкъ шушында очрашу урыны Казан дигән тапшыруда очрашып күрешергә насыйп булсын. Амин, шулай булсын. Исән-сау бул. Рәхмәт. Бүген безнең очрашу урыны Казан тапшыруының кунагы Канададан килгән милләттәшебез, Бөтен дөнья татар конгрессының милли шура әгъзасы, андагы милли оешма җитәкчесе Зилә Дамир кызы Миргалиева булды. Ә мин Гөлнар Шәйхи, бүгенгә сезнең белән сау булашам.